нинди матур үй. Әни, анда нәрсә бар? Анда китап бар. Китап. Әйе, китап. Матур китап. Китап кирәк. Миңа китап кирәк. Әйдә. Әни, төлке нишли? Төлке китап укый. Бүре нишли? Бүре китап укый. Керпе нишли? Керпе китап укый. Миңа китап кирәк. Мин китап укыйм. Исәнме, куян? Исәнмесез? Аю, нәрсә кирәк? Китап кирәк. Нинди китап? Зур, зәңгәр китап. Мә, китап. Укы. Рәхмәт. Китап матур.